Молодец. Мен саған бір бөлек берем, ха, бөлек берейін ме бөлек? Шундай шәмскі бөлегім бар ма? Шундай яқшы бөлегім бар. Бір жамағат көрсетейін әлі сізге де. Love is жвачкасын берем. Love is жвачкасы. Шундай шәм жвачкалардың бірсі. Мен ана шундай әбилерге генә берем, чөнки ул иң каты жвачканың бірсі. Рәхәтләндереп шәйнәсеннәр. Тешләрегез бармы? Бар бит инде хөкүмәтнеке менә. Тим болый әйбәт рәхәтләнеп шәйнисез инде. Бик зур рахмат, сезнең каршыгызда мин булдым Казаннан, Татарстаннан Гөлүс Хәбиб Рахманов. Зур рахмат алкышларыгыз өчен. Инде менә тегебезнең сездә дә бездә дә әйтеләrdер инде. Безнең бер җырыбыз 5кә тора. Мишәрләрдә дә шулай диләр бит инде, әйме? Бер җыры 3кә тора дип җибәрәләр, әйме? Ә бездә 5кә тора. Менә бер җыр җырладым, уже 5 дип язып куягыз инде үзегезгә, әйме? Хәзер тагын бер матур җырымны җырлыйм. Монда 15 ел элек җырлый башлаган җырларымның берсе, ул да булса Шымырт чәчәкләре. Әйдәгез әле, сезнең алкышлар җитми.